35 кварталда хәл итәсе нинди проблемалар бар. Воздвиженка карамалы бистәләрендә яшәүчеләрне нәрсә борчый? Шулар һәм башка мәсьәләләр хакында халык җыенында сөйләштеләр. Район башлыгы Зәйнең социаль-икътисади күрсәткечләре белән таныштырды. Ире җитештерү предприятиеләре эшчәнлеге хакында сөйләде. Соңгы ярты елда төзелгән объектларны әйтеп узды. Киләсе 6 елда башкарылачак эшләрне бәян итте. Җыелышта шәһәр башкарма комитет җитәкчесе Наталья Павлова да чыгыш ясады. Ул юлларны төзекләндерү, тротуарларны чистарту турында шәһәр яшьлеген кайгырту мәсьәләләренә аерым тукталды. Җәмәгать тәртибе оператив хәл турында полициянең участок уполномоченные Николай Комаров чыгыш ясады. Соңгы 7 айда гына зәйлеләр машинниклар кармагына эләгеп 15 миллион сумнарын югалтканнар. Бу мәсьәләне район башлыгы аерым контрольгә алырга кушты. Район җитәкчелеге белән очрашуга килгән халык төрле хезмәт күрсәтүче оешма учреждение вәкилләренә борчыган сорауларын бирде. Адилә Борханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре.